Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Аллаһ Субхану Тәгалә сынаулар бирә. Адәм баласына фиддарраи ва бәссаи, ягъни авыру белән, төрле авырлыклар белән сыныйбыз адәм баласын ди. Ягъни ни өчен сынау дигәндә, Аллаһ Субхану Тәгалә безгә бер имтиханнар биреп, үзенең сабырлык дигән төшенчәсен бирер өчен. Сабырлык Аллаһ Тәгалә каршындагы олы дәрәҗә. Аллаһ Тәгаләнең чөнки бер исеме бар, Әс-Сабур. Ягъни ни өчен сабырлык төшенчәсен безгә бирергә тырыша? Аллаһ Субхану Тәгалә безгә авырлыклар китерә. Безнең эчке халәтебезне карый, сыный. Ягъни ничек булып калырбыз? Мәсәлән, бүгенге көндәге шушы Рамазан якынлаша. Рамазан якынлашканда тәравихларга килеп булмый, бергәләшеп ифтарлар үткәреп булмый. Инде әйтеп торалар, ягъни Диния нәзарәтендә дә, хөкүмәт тә шулай әйтеп тора, ягъни өйләрдә үткәрсәгез, күп кеше җыелмыйча гына, шулай үзегезнең гаиләләрегез белән үткәрсәгез бик әйбәт булыр иде, безнең эчләребез җана, мәчетләребез буш тора дип. Шушының белән сабырсызланабыз. Ләкин Аллаһ Субхана Тәгаләнең бер биредә бер э, могҗизасы, ягъни олы бер хикмәте бар. Сабыр булыгыз, түзегез ди. Ни өчен? Сабырлык. Фасбиру ва сабиру ва рабиту. Аллаһ Тәгалә каршында сабыр булыгыз, сабырлыкны күз алдында тотыгыз һәм Аллаһ Тәгаләгә кальбләрегезне бәйләп куегыз. Ягъни һәрдаим Аллаһ Тәгаләне истә тотыгыз, чөнки бөтен дөнья Аллаһ Тәгаләнеке. Ла тәхузуху синату ва ла наум. Аллаһ Тәгалә һәр вакытта да йокымсырамый да да, бер вакытта да ул йокламый да. Күрмимени, белмимени? Мөэмин мөселманнарның халәтен аңламыймыни Аллаһы Тәгалә? Без анардан акыллырак булабызмыни? Без үзебез күп беләбез дә, Аллаһы Тәгалә нишләп шушыны рөхсәт итә икән дип уйлыйбыз. Ә, бактың исә, Аллаһ Субхану ва Тәгалә сабырлыкны биреп, чөнки сабыр булып калган колларны Аллаһ Тәгалә бик тә сөя, ярата. Нәрсә ди? Инналлаһа мәгас сабирин. Аллаһ Тәгалә сабыр булган бәндәләре белән бергә икән. Аллаһ Тәгалә сабыр булган бәндәләрен югары дәрәҗәләргә күтәрә. Һәм югары дәрәҗәләрдә Аллаһ Субхана Тәгаләнең сөеклесе һәм шулай ук аның риза булган бер тугры коллары булабыз икән. Иншаллаһ Тәгалә. Әгәр дә шушы йөрәкләребез дулкынланып, күңелләребез пытпылдап көтеп алган Рамазан айларында хәерлесе белән башыннан ахырына кадәр сабырлык белән үткәрә алсак, өйдәме, кайдамы, без бит башка диннәрдән, башка конфессияләрдән аермалы буларак бер ниндидер бер э, храм дигән, ягъни бер нидер бина дигән төшенчәгә бәйләнелмәгән. Бөтен дөнья, бөтен җир йөзе сезнең өчен мәчет ди. Ягъни намазыгызны кайда укысагыз да кабул итәм, уразагызны кайда тотсагыз да кабул итәм. Аллаһ субхана ва тәгалә әйтә, мин белүче, инналлаһа газизун галим. Аллаһ Тәгалә хәерле бер газиз булган гыйлем иясе. Иншалла, Субхана ва Тәгалә, Аллаһ Тәгалә сабырлар белән бергә булам дигәч, сабырлыкны безгә тәкъдим иткәч, өметебез киң, өметсез шайтан гына, Аллаһ Субхана ва Тәгалә шушы тормышларыбызга, димәк, шушындый тиешлесен насыйп иткән. Әлхәмдүлилләһ. Шөкранадан башка, канәгать булудан башка һәм Аллаһ Тәгаләгә ялварып, истигъфарлар белән ялварып, Аллаһ Тәгаләдән мәгъфирәт сораудан башка бер чарабыз да юк. Я Раббым, кабул ит. Һәрбер гамәл-гыйбадәтләребезне кабул ит. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.